сиңа, ник болай яман су, әйт әле миңа. Әллә башың авыртамы? Юк, юк, юк. Әллә борныңнан агамы? Юк, юк, юк. Әллә тамагың шештеме? Юк, юк, юк. Әллә бармагың пештеме? Юк, юк, юк. Айылым, акылым, ни булды сиңа? Ник болай яман су, әйт әле миңа. Әллә тешләрең сызлыймы? Юк, юк, юк. Әллә колагың борчыймы? Юк, юк, юк. Әллә кулың авыртамы? Юк, юк, юк. Тәпиләрең кычытамы? Юк, юк, юк. Аюым, күз нурым, ни булды сиңа? Ник болай яман су, әйт инде миңа. Умартага юлыктыңмы? Әйе шул. Тәмле балга кызыктыңмы? Әйе шул. Тәпиеңне кырт чактымы? Әйе шул. Урманнан кышка качтыңмы? Әйе шул. Шу, шу, бир әле тәпиеңне, өф, өф, итим үзеңне.